Біз бүгін Ресейдің атқаланған Башқұртстанның халық артисі Хамит Ғатаулла Яруллин иттілігіне мемориал тоқтаташ асу тантанағында қатнашабыз. Һәм хөрмәтле коллегабызды иске алабыз. Театр архивында оның үз қолдары белән язган автобиографиясы хакланган. Мин Яруллин Хамидулла Ғатаулла 1935 елдың 25 февралында Башқұртстанның Салауат районының Ахун ауылында көп балалы ярлы крәстиян гаиләһендә 15-нче бала булып дөньяга килгәнмен. Олы инәемдән 6 бала, минең инәемдән 10 бала булган. Тәүге белемде Ахун башлангыч мәктәбендә алдым. 5-нче сыйныфта күрше мәсетле авылында, 6-нчы сыйныфта Илтәй авылында, 7-нче мәсетле 7 еллык мәктәбендә тамамладым. Орта мәктәптә Салават район үдәге Каратаулы орта мәктәбендә тамамладым. 59-57 елларда Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театрында актер. 57-92 елларда Башкортстан радио һәм телевидение комитетында режиссер. 92-97 елларда Стәлтамак театр берекмәһенең Башкорт драма театрында актер. 97 елда яна Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрында актер булып эшләйм. Мөхтәрәм җәмәгать, Гомерен сәнгатькә арнаган хөрмәтле Хамит Ғатаулла Яруллин хакында һәр кемебезнең күңелендә якты истәлектәр хаклана. Тәүдә мемориал тактаташта асып, һоңнан иһә ошо тактаташ алдында батып, актер турында истәлектәр белән бүлешү урынлы булыр дип уйлайбыз. Кадерле дуслар, Хамит Ғатаулла Яруллин 1972-92 елларда яшәгән ошо йортка куелган мемориал тактаташты асу өчен Башкортстан Республикаһы Мәдәният министры урынбасары Алмаз Рәсихулы Сәитовта һәм Хамит Яруллинның кызы Гөлнара Хамит кызын сакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, достар, тугандар. Бүген без сынлапта бик матур, бик шатлыклы дип әйтәм. Үзебезнең танылган тамашачыларда, үзебездә, уларның коллегаларында тәрән ил калдырган актерыбыз, шәхесебез Хамит агай Ғатаулланың истәлегенә арнап тактаташ асу гайылды. Бүгінгі ошо біздің тактасу біріншіден мен ойлайм, оны мәңгіләштіру, ысынлап та біздің бурыс, ошондай біздің шәхестәребезне мәңгіләштіру деп ойлайм. Рахмет. Хөрмәтле достар, хөрмәтле коллегалар, ошо сараны тормышка ашырган бөтөгезгә барыгызга зур рәхмәт сүзләрен yetkirгә килә. Шулай Салават районы хакимияте башлыгы исеменнән, Салават районы халкы исеменнән. Хамит агайның исеме мәңге, Хамит агай безнең күңелдә, Хамит агай безнең йөрәктә һәм без аны гомер буе үзебезнең хәтеребездә тотасакбыз. Зур рәхмәт. Театр әһелләре өчен куанычлы көн. Без яраткан артистыбыз, укытучыбыз һәм дә җәмәгать эшмәкәре Хамит агайның исемен мәңгеләштерергә йыелдык. Был бик һәйбәт сара. Чөнки ошондай шәхестәрне без илкә алып, уларны киләсәккә буынга yetkерәбез икән, димәк, безнең үзебезнең дә киләсәккә өметебез бар дигән сүз. Мин Хамит агайды укыган сакта ук bildim. Ул безне укытты. Был тактаташ бәлки безнең өчен генә түгел. Был тактаташ киләсәк буын өчен. Кемдердер күрер, карар, бөтенләй Хамит агайды белмәгән кешеләр кызыксынып, уның кем икәнен белерләр һәм ниндәйдер яшь буынга ынтылыш та бирер был тактаташ дигән өметтә яшәйм мин. Был бик куанычлы хәл. Чөнки үткәнде оныткан кеше, оешма аның киләсәге булмай.
Ошо яһәттән бик дөрес эшләр эшләп ята безнең театрның җитәкчеләре. Рәхмәт уларга. Рәхмәт барыгызга ла килгәнегез өчен. Хәмит агай ул яхшы кеше булды, ярдәмчыл булды. Ул атайымдар укыган буын вәкиле. Олар ГИТИС, Ишат Тимагыловтар, Гүлапай Арыслановалар, Рәми Гариповтар һәм атайым МГУла укыйны. Олар бөтәһе бер-бер менән аралашып, шул тиклем матур итеп Мәскәүдә 50нче елларның Башкортстан вәкилләре буларак гөрләтеп укып кайттылар. Һәм шуны әйтергә кирәк, ул безнең Әмир агай Абдразаковның нык дус булды бит инде, һәм Хәмит агайның фото архивы әле безне ныклап аптыратыр әле, чөнки моны әгәр уларның фото архивында булар икеһе лә кино менән мавыккан, һәм улар Әмир агай Абдразаков менән каникул һайын бер-беренә кунакка йөреп, бик матур фотолар яһап йөргән. Хәмит агай менән минең танышлык студент сакта икенче курсларда укыганда булды шикелле, беренче тапкыр очраны. Һәм уның өендә булырга туры килде. Мин шул сакта хәтерләйм. Касандыр радионан тавышын, телевизордан, төсле телевизордан, аклы корал телевизордан күреп, инде күктәргә тиңләгән кеше менән өендә булу, мин уның булгас әле Гөлнара белән Ләйсән яшь кенә кызлар иде ул вакытта. Шуннан соң мин Пушкинны 114-тәге Иденгәтгә кайттым да, кемгә мактанырга белмәйм. Мин Хәмит агайның моның өендә булдым дип. Аның кеше буларак ябайлыгы һәм артист буларак бөеклеге икеһе бер шәхескә йыелган иде. Бүген минем хүзем шул хакта булыр. Мин ул хакта һуңгы вакытта бик күп ешракта әйтергә тырышам, күбрәк игътибарды шунда юнәлтергә тырышам. Әгәр дә халык үзенең шәхесен күтәрмәһә, ул үзе лә халык булудан туктый башлай. Шуңа күрә без Хәмит агай безнең ул бергә эшләгән коллега гына түгел. Ул Башкортстандың йөзен сит яктарды ла үзенең мөхәббәт, төскә матурлыгы, үзенең таланты, үзенең кыяфәте һәм акылы менән Башкортстандың йөзе булырлык безнең шәхесебез иде. Әхтәм агай уларның буыннан алган информация, мәгълүматларны мин үзем дә хаклайм. Чөнки бу буындар алышы безнең мәшһүр театрыбыз Башкорт академия драма театрының традициясын хаклау дигән һүз. Әгәр дә ошо традицияны хакланмаһа, театр үзенең йөзен югалта. Йөзсез театр беркемгә лә кирәкмәй. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Прежде всего хотелось бы от лица всех родственников поблагодарить Министерство культуры, Башдрамтеатр за оказание помощи в увековечении памяти нашего отца. Для нас это имеет огромное значение. В этом доме папа прожил с 1978 по 1992 год, 14 лет. Был бесконечно предан своей профессии, очень любил. Мы с сестрой Ляйсян выросли на его рассказах о новых ролях, о новых спектаклях, интересных гастролях. Мама у нас тоже творческий человек, она была танцовщицей, солисткой ансамбля имени Гаскарова. Многие помнят ее сольный танец «Бешбармак». Вам спасибо. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, Хәмит агайның якындары, балалары. Бүгенге көндә ысынлап та бик матур һүзләр, иң мөһиме дөрес һүзләр әйтелде Хәмит агай тарафында. Бер яктан ул талантлы актер булһа, икенче яктан ысынлап та өлгөле гаилә төзеп, мына дигән балалар үстереп, Зилара ханым белән бергә матур гомер кисерделәр. Бүгенге көндә мин шуны гына әйтер идем, Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры коллективы исеменнән ошо тактаташты куелуга ярдәм иткәннәр өчен Башкортстан Республикаһы башлыгы Ради Фарид турында итәкчелеккә, Мәдәният министрлыгына, Әминә кызына, Алмаз Расиховичка барыгызга ла зур рәхмәт. Ысынлап та ошолай тактаташтар асыла, әйтәләр бит, тыуымдан калмагас үлемдән калып булмай дип, һәм инде без үзебезнең арзаклы шәхесләребезгә ошондай тактаташтар асып торырга тиешбез. Барыгызга ла рәхмәт бүгенге көндә безнең белән бергә булганыгыз өчен. Үзегезгә рәхмәт.